Әйдәгез кызларны котларга әзерләник. Bu ders бары тик егетләр өчен. Партларда уку әсбаплары түгел, кызларга дип әзерләнгән бүләкләр, кыңгырау урынына гармун тавышы яңгырый. Кызлар монда бик кадерле, чөнки алар егетләргә караганда аз. Тукай районы Түбән Суыксу авыл мәктәбендә 189 егет, 167 кыз укый. Тукай районында ир-атлар хатын кызларга караганда сан буенча күбрәк. Бу Татарстан районнары арасында бердән-бер шундый үзенчәлекле күрсәткеч. Хәзерге вакытта без Түбән Суыксу авылында ир-атларның күп булу әллә каян күзгә ташланып тора. Игътибар итсәк, йортларның, хуҗалыкларның төзек булуы да нәкъ менә шул хакта сөйли. Һәрбер эшкә ир-ат кулы дигән сүз. Хәзер без Шакировлар гаиләсе белән танышабыз. Бу йортта 3 ир бала тәрбияләп үстерәләр. Ильяс бүген әнисе һәм Дәү әнисенең ничек күңелен күрергә икәнен яхшы белә. Әнекәшләре белән гөлләргә суда сибәләр, өй җыештыралар, бергәләп табын әзерлиләр. Шакировлар әнә шулай 3 малайны да хезмәт тәрбиясе белән үстерә. Һәрберсе үзенә бер төрле, һәрберсен аерым ачырга кирәк. Алар өчесе өч төрле, берсен ошатып һич ничек тә булмый. Кыз яки малай гына тусын дип фаразламаган Шакировлар иң мөһиме сәламәт, бәхетле булсыннар. Тәрбияләгәндә күбесенчә күрсәтеп инде, сөйләп түгел, үземнең үрнәкне күрсәтеп, кирегенә шулай тәрбияли дибез инде. Чем больше, тем лучше инде. Мәсәлән, эштә тукталык диде. Ике катлы бу йортның нигезен Гөлүс бабалары салып калдырган. Ул эштә дә, гаиләдә дә чын устаз иде ди хатыны. Бабалары бакыйлыкка күчсә дә, Шакировлар нәселе лаеклы рәвештә дәвам итә. Гөлүс Шакиров Нурлыгаян улы бик көчле укытучы иде, мәктәптә укытты. Ул 21 ел яшь инспекторлар отрядын җитәкләде. Республикада беренче урында алып кайталар иде. Шакировлар Тукай районында ир балалар үстерүче гаиләләрнең берсегенә, нәкъ менә шундыйлар бәрабәренә бу җирлек ирләрнең күплеге белән дан тота. Тукай районында 268 кешегә ир-атлар күбрәк. Ил күләмендәге халык санын алудан соң авылларда буйдак егетләрнең күплеге ачыкланган. Кияүгә чыгарга теләүче кызлар Тукай районына кайтсын диләр ЗАГС бүлегендә. Гаиләләрнең никахын теркәүче Энҗи үзе шулай эшләгән дә, ул теләче кызы. Бездә егетләр күп, ләкин кызларның өйгәдер авылга кайтасылары килми. Быелгы ел башыннан безнең районыбызда инде 48 бала туды. Шуның инде 26-сы малай кеше, 22-се кыз бала. Монда ир балаларның ни сәбәпле күбрәк булуы фәнни яктан өйрәнелмәгән, тик аңлатма бар. Тукай районы ярчаллыга күрше, күп кенә яшьләр шәһәр читенә килеп төпләнә, йортлар салалар. Башка районнарда халык саны кими, монда арта бара. Тукай районында Аллаһ Тәгаләнең кодрәте белән малайлар күп булган гаиләләр, күп балалы гаиләләр саны байтак. Монда инде менә 9 балалы гаилә, 7-се малай, 5 балалы гаилә, 5-се дә малай, 3 балалы гаилә, 3-се дә малай. Булар бихисап күп. Туучылар саны әле тагын да артыр дип өметләнәләр, чөнки ел башыннан бирле 13 буйдак егет үзләре туып үскән нигезләрендә башка район кызлары белән гаилә корып җибәргән. Тукай районыннан Илдар Сафиуллин, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа Гасыр каналы.